Район башлыгы Разыф Кәримов тантаналы төстә Зәйнең 7-нче мәктәп директорына яңа автобус ачкычы тапшырды. Шулай ук бу көнне югары мәгълүм мәктәбе дә яңа транспортлы булды. Все условия создаются, они все подконтрольные, значит, транспортные средства, имеющие и определенные ограничения по скорости, тахографы, другие. Прошли сертификацию, прошли страховку, получена регистрация. Вот поэтому добрый путь. Карамалы Воздвиженка 7-нче мәктәп маршрутында йөрүче балалар хәзер дәресләргә яңа ПАЗ автобусында киләчәк. Кәдек, Сармашбаш авылларыннан югары мәгълүм мәктәбенә килеп укучылар өчен заманча сары төстәге газель кулланылышка тапшырылды. Яңа автобуслар барлыкка килүенә укучылардан ныграк әти-әниләре сөенә. Хочется сказать огромное спасибо за автобус, выделенный для наших детей. Это для нас не просто радостное событие, это забота о здоровье и безопасности наших детей, забота о всеобщем доступном образовании. Очень приятно, что наши дети будут ездить в школу в теплом, новом и удобном автобусе. Еще раз большое спасибо. Район буенча 500-гә якын укучыны мәктәп автобуслары йөртә. Барлыгы 21 транспорт чарасы хезмәт күрсәтә. Республика президенты ярдәме белән соңгы 5 елда мәктәп маршрутларының автобус паркы 15 яңа транспортка тулыланды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.